Milli көйләр яңгырый, milli киемнәр кигән иң гүзәл туташлар да монда бүген. Тамашачылар бәйге башлануны көткәндә татар кызлары сәхнә артында чарага әзерләнә. Финалга кадәр алар башкалада 2 атна буе яшәп белем туплый. Экскурсияләрдә була, аш-су, кул эшләре буенча осталыкларын күрсәтә. Мин үземә хатын-кызларына хас булган сыйфатларны яңа яктан ачтым һәм үземдә үстерергә тырыштым. Бу бәйге безне рухи яктан тулыландырды. Шәҗәрә, татар хатын-кызлары, сәхнәдә үз тотышың, этикет барсы бергә һәм менә бүген без сәхнәдә 12 кыз алар. Финалга чыкканча Татарстанның 200 туташы арасыннан сайлап алыналар. Жюри нәфис сүз, вокал, бию, актерлык осталыгы үз нәселен татар халкы тарихын белүләренә карап бәя бирә. Альбина Шахимуратова, Галия Кайницкая, Аида Грифуллина. Галия Кайницкая, Накшалай. Ничек сайлап алу дигәндә бу әлбәттә инде бик катлаулы сорау. Мин инде ул кызлар белән тел буенча эшләгән идем, аларны беләм. Аннан соң бит без сайлап алу турларында да булдык. Шуңа күрә монда әзрәк кыенлык бар, әмма дә ләкин инде сәхнәгә чыккач бөтен нәрсә күренә. Сәхнәдә кызлар милли модада күрсәтте. Казан бию ансамбле егетләре белән зәңгәр шәлне дә уйнадылар. Күмәк биюдә шома бастылар. Әлеге проектның максаты яшьләрдә мәдәни мирасыбызга кызыксыну уяту, телне, милли үзаңны үстерү, гореф-гадәтләрне саклау. Катнашучыларның иҗадилыгы да, сәләтлелеге дә, кызларыбызның уңганлылыгы да, туган телебезне камил дәрәҗәдә белү дә. Татар кызы ул 2 сәгатьлек чара түгел. Татар кызы ул шәхесне формалаштыру. Узган елгы җиңүчеләр дә биредә бүген. Алар финалга чыгучыларга үз киңәшләрен биреп ярдәм итә. Ул миңа аңу сөше бирде. Һәм инде менә без шулай теге ияләшкән әйберләргә яңа караш белән карарга өйрәтте. 2 сәгатьтән соң сәхнәдә татар кызы 2021 җиңүчеләрен игълан иттеләр. Һәр 12 кызга төрле номинацияләрдә дипломнар тапшырылды. Алар арасыннан 2 кыз халыкара татар кызы бәйгесендә Татарстан данын яклаячак. Аның берсе Казан гүзәле, бу исемгә Илүзә Мәхсүмова лаек. Тәрбия бирә торган, шуның кадәр ихласлык бирә торган бәйге. Мин бик бәхетле, бик зур рәхмәт. Гран-при иясе Саба кызы Айгөл Коттусова. Татар кызлары менә шушы татар мөхитендә кайнатканга мин бик зур рәхмәтле. Алар әлеге татар кызы исемен горур йөртергә һәм янәшәдәгеләргә үрнәк булырга вәгъдә бирә. Фирүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.